су кирге барга тиеш иде. Аларга ярып мин дә диңгез буйларын әйләнеп кайтырга булдым. Салкын шаладан бераз гына ял итеп торыйм әле. Сау бул шаллы, исәнме Мисыр иле? Тукта. Әнигә без аэропортта түгел. Бузлы су? Юк! Алтын балыклар марш булмакчымыни. Бузлы суның файдасын санап бетерерлек түгел. Ул еш калырга да булыша ди белгечләр. Морж дусларым күп бит минем. Алар кайчаннан бирле чакыралар инде. Идегез, барсына да сюрприз ясыйбыз. Дуслар дигәннән минем телефонда тагын бер номер артты бит әле. Крашен киемнәре кулланылып төшерелгән беренче клип бу. Ярышчалы шәһәренең таң йолдызы төркеме егетләре үз җырларына бар хисләрен һәм кичерешләрен биреп җырлый. Әлеге төркемне башлап җибәрүче Александр Сергеев. Аның фикеренчә, Крашен татарлары җырлары заманча килештә сакланырга, Крашен халкы җырларына да заманча ремикслар ясалырга тиеш. Әнә шул сүзең дигән җыр беренче шундый ремикс һәм Крашен авылларында оештырыла торган Крашен Пати исемле дискотекаларын башлап җибәрү өчен этәргеч тә булган. Сез дусларым искә төшкәндә, әмма шул сүзем яратам үзем, әмма шул сүзем яратам үзем. Егетләр, менә шушы клип турында сорыйсы килә. Кемнең идеясе иде бу клипның туу тарихы турында сөйләгез әле. Идеясы минем үземнеке туды, чөнки Крашен халык җырларына мондый клиплар әлегә татар эстрадасында юк иде. Шуңа күрә менә шундый идея тугач, без аны инде Руслан белән бергә эшләдек. Авыллар бетеп бара һәм яшьләрне тартырга кирәк авылга. Яшьләр авылга тартылса, безнең авылыбызның киләчәге бар. Авылыбыз бетмәячәк. Авыл бетсә, безнең культурабыз да бетә бит. Клипны караганда менә үзем дә күрдем, әйме бу хакта интернетка да күп кенә комментарийлар яздылар. Клипта төшкән кызлар үзләре матур күлмәкләрдән, ә менә аякларында кроссовкалар. Нишлә була? Шуннан да бер хата китте, ул безнең кечкенә генә кимчелегебез булып чыкты. Чөнки әле анда һава шартлары да уңай булмады. Салкын иде. Һәм киләчәктә мондый хаталарны да без инде яңа клиплар төшергәндә төзәтергә уйлыйбыз. Бүтән бу хаталарны ясамаска. Инде менә сезнең фанатларыгыз ул әлбәттә яшь кызлар. Шуңа күрә әйтегез әле, менә сез егетләр өйләнгәнме, йөрәгегез бушмы сезнең, юкмы? Йөрәгебез буш әле. Әмике бар, но әлегә пока аралашу күбрәк, якынлашу юлында гына. Киләчәктә тормышта туй турында әлбәттә уйланам инде. Минем хәтеремдә сезнең менә төркем оешкан чорда сез группада 3 егет идегез, әйме хәзер 2 генә калгансыз. Шуннан да Линиза без элек 3 кеше җырлыйдык. Руслан Харитонов башка юнәлеш сайлады инде. Барыбер дус булып калдык безнең өчен. Шулай да без кызлар тавышында яздырып карадык. Алар инде тональность буенча туры килми. Аңлаумча, егетләр, тавыш яздыру студиясе ул сезнең менә шушында инде. Әйе, Линиза, без менә шушы студияда киченә генә бүлмәдә шөгыльләнәбез. Русланның өендә, бу безнең студия, тавыш яздыру студиясе. Дигән менә гитара алдык, акустик гитара. Ә менә бу синтезатор Линиза. Хәзер уйнап та күрсәтәм. Каршылыйбыз без бергә, кояшлыйң якты нурлары. Күз алыйбыз без бергә, әй яшьлекнең минутлары бик тиз үтә. Әй яшьлекнең мизгелләре истә кала.